Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген 2 декабрьдә сезнең белән тур эфирдә кабат мин Миңназым Сәфәров булырмын. Иң элек календардагы күренекле вакыйгаларга күз салып китик. Милләтеңә хезмәт итүдән дә татлырак хиснең булуы мөмкин түгел дигән бер фикер иясе. Моның шуннан да шулай икәнлегенә хәзер сезнең игътибарыгызга тәкъдим ителүче сюжеттан соң тагын бер кабат ышанасың. Хайырлы көн, Алина. Син кайсы яклардан һәм ничек Казанга килеп чыктың? Мин Саратов өлкәсендә, Ершов шәһәрендә туып үскән бала. Катнаш гаиләдә үскән бала. Әнием Любовь Анатольевна Рудницкая, әтием Шарипҗанов Наил Рашидулла. Алар Саратов татарлары, безнең Шамсиддинов, Бахтиевлар гаиләдән, тамырлардан башланган гаилә. Алина, синең әти-әниең менә ничек танышкан? Әтиең бит инде татар авылыннан, әниең Украинадан гомумән хәзер чит ил, ул вакытта чит республика инде ул. Чит республика инде. Ул совет заманы иде. Аларның агитбригада дигән әйбер бар иде. Әтием минем музыкант, музыкага гашык булган инде, бәләки чактан инде, җырларга яраткан. Менә кемнән килгән сиңа? Һәм ул профессиональ баянчы, вокаль-инструменталь ансамбль оештырган кеше иде. Һәм шул ансамбльгә бик җырчы кирәк иде. Җырчы кыз. Ул үзе җырлаган бит. Һәм хәзер аның теге хатын-кыз репертуары быйылатырга кирәк иде. Әйдәгез, хәзер ул кастинг дип атала. Инде смотрмы, нәрсәме, конкурска чакырган. Әниемне генә түгел. Алар бик күп хатын-кызлар килгән. Әмма дә ул әниемне сайлаган. Чөнки аның синең әниең шулай матур җырлый. Бик матур тавышы аның, бик. Ул шундый озын көйләр матур итеп җырлый. Һәм теге Алла Пугачеваның бөтен репертуарын белә. Һәм ул вакытта алар вокаль-инструменталь ансамбльдә бергә. Алина, син менә шушылай яхшы татарча сөйләшергә Саратов өлкәсендә өйрәндеңме? Инде Казанга килгәчтен өйрәнә башладыңмы? Беләсезме, минем мәрхүм әбием, әбикәем Камилә Сибгат кызы Ершов шәһәрендә яшәгән. Һәм безнең анда бик күп татар авыллары бар. Бик күп татарлар яши Саратов өлкәсендә. Менә җәй сайын без Осиновга дигән авылга кайтып, көзгә хәтле инде шул җәй сайын инде шунда ял көннәргә инде ял иттек без шул авылда. Татарча сөйләшү әбиең тәрбиясе. Анда урысча сөйләшмиләр. Анда урысча сөйләшмиләр дә беләләр, сөйләшмиләр. Анда минем әтиемнең абыйлары берсе ветеринарный табиб булып эшли. Хәзердә эшли икән. Ул безгә ашасы килсә икән,
татарча сорорсың дип бізді шулай үйреткен ниләбей шуның өчен без шуның өчен мин рәхмәт Татар авылында үстең инде. Әниең сезнең татарча сөйләшүгеңә, синең татарча сөйләшүгеңә каршы килгәне булмадымы? Юк. Бер кайчанда. Ул хәзердә минем балаларым да әйтә. Татарча сөйләшергә куша. Чөнки сез татар баласы, син әтиң кем? Айдар Фларитович, Фларитула. Ә син кем? Әмир Айдарович. Син кем? Син татар, син татарча сөйләшергә тиеш. Урысча да белергә кирәк, татарча да белергә кирәк. Гаиләң белән дә таныштырып үз әле, Алина. Минем балаларым Әмиргә инде, без хәзер 2нче класска барабыз. Әлмирочкага минем 6 яшь. Синең олысы малаймыни? Малай. Олысы малай, кичкенесе кыз. Икесе дә җырлап йөриләр, яраталар инде җырларга. Әле бер сабан туйда мин алар өчен кичкенә курайлар алдым. Көн буе инде йөри шул ми бемоль да не курай. Шул ми бемоль мажорный курае белән йөри. Менә ирең татар әйме? Әниегез белән бергә яшәсез бит инде бу йортта. Без бик тату итеп яшибез. Әнде кем ничек уйласа, минем әнием алтын кеше. Беләсез ничек сөйли, мин урысча сөйләй, даже сөйләп китмәдем. Шул инде аның сүзләре. Мин бит гомер буе татарско-монгольский игыда яшим. Татарско-монгольский игыда. Чөнки әтисе ул аның алар ияләшкәндә 18 яшь икән. Бар, шул бик яшь иде ул. Бик яшь иде. Тормыш күрмәгән 18 яшьтә кияүгә чыккан. Бик әле бит мин тәм яшәргә дә яшәргә. Мин 34-тә генә кияүгә чыктым. И то считаю, әле бик иртән чыктым. Өегездә нинди телдә аралашасыз? Балалар белән нинди телдә аралашасыз? Без хәзер балалар бакчасында, минем мәсәлән кичкенәсе балалар бакчасында йөри. Алар шунда ничектер инде урысчага барыбер урысча сөйләшәләр. Без аны, мәсәлән, безнең садик татар садигы дип санала. Барыбер урысча ничектер инде. Чөнки мин шулай дип уйлыйм. Хәзер бөтен ярале Шаян ТВ бар. Шул безнең татар мультикларны күрсәтәләр без балаларыбызга. Күбрәк булсын шундый әйберләр татар телендә, күбрәк булсын уеннар, күбрәк булсын YouTube, шул бөтен социаль әйберләр инде күбрәк татарча булсын. Балаларыбызга бик файдалырак булсын. Шул инде. Алар шуның аша татар теленә өйрәнәләр. Кызык әйберләр ул урысча. Шуны күрә. Күп балалар барыбер интернетта яши хәзер. Гаджетлар заманы инде. Шундый шир. Алина, менә син ни өчен менә Казан? Ул сине ничек тартты? Син монда ни өчен килдең? 10-нчы класста без инде гаилә советында монда булай утырып сөйләшкән идек. Кая укырга барам дип. Гомер буе җырлап, гомер буе инде мәктәп конкурсларда катнашып, мин татарча җырладым. Татарча җырлар сайлап инде шул, гади җырлар инде. Әпипеләрдән башлап, анда бездә бик күп бит татар халык җырлары. Альфия Абзалның пластинкаларын тыңлап, Илһам Шакировны, Фәридә Кудашевларның пластинкаларын тыңлап үстек. Шуңа күрә инде мин Казанга барам. Чөнки миңа татарча җырлыйсы килә. Булай татарча гына түгел, миңа булай анда көчле, талантлы җырчылар шунда Казанда Хайдар Бигичев Ләйсән чакта. Мин әйтәм, мына консерватория берәр шундай училище берәр керәсе килә укырга. Ә минем әтиемнең апасы Наилә ханым, Наилә апам, ул Чаллыга әле КамАЗ Төзелешенә килгән булган. Шул как раз теге стройка, советский стройкага килгән, барып киткәннәр Иршов шәһәреннән. Әйдә безгә Чаллыга килде миңа апа.
Бездә дә бик көчле укытучылар бар, бездә бик көчле колледжлар бар. Әйдә безгә кирәк, бездә яшәргә урын бар. Без сине теге ризык ашарга инде ипи бар дип ни әйткән. Мине чакырган Нәйлә апа. Кердем Нәйлә апага. Һәм шуннан соң телевизорда, бездә бит телевизор шул теге Татарстан юк иде, без аны күрмәдек тә. Амада кергәч монда ТНВ-да бар. ТНВ әле Татарстан новый век юк иде, шул икенче каналда как раз ГТРК Татарстан. И шунда Венера Ганеева кыз турында бик матур җыр җырлаган. Елмая дигән. Син кыз елмай әле нәрсә инде. Мин гашык булдым инде Венера хатынага. Андый тавыш, андый матурлык, үзе шундый статный, шундый зәвыклы, шундый киемнәр. Все, мин әйтәм, точно мин хәзер уже точно менә шул җырчы буласым килә. И анарсын музыкаль мәктәп, музыкаль лицейн тәмамладым. Аны кая тәмамладың? Казандамы, Чаллыда? Чаллыда. Башта Чаллыда яшәдең, әйме? Чаллыда инде 2 ел яшәдем. 11 классны бетердем һәм шул колледж лицейны. Анда мин хоровик дирижер булып тәмамладым, әмма дәләкин хордан мине һаман бар кит моннан дип озатканнар, чөнки озаталар иде, чөнки минем тавышым бик тембрлы, мин һаман Бөтенесен каплап куя. бик. Анарсын безнең лицейгә мәрхүм Рахила Хайдаровна Мифтахова килгән. Ул укыта иде ул вакытта бит, әйме? Ул укыта, ул аның кафедрасының ачылышы булды Дәүләт һәм сәнгать институтында. И ул мине тыңлады, булай ул теге царский осанка. Балам, син күптән җырлыйсыңмы? Мин әйтәм, бәләкичәктән җырлыйм. Татарча нинди җырлар беләсеңме? Менә шундай җырлар. Бу бит ни? Ариялар беләсеңме? Мин әйтәм, нинди мәсәлән, алтын чәч, мәсәлән, там башмачоклар дигән. Юк, дим белмим. Наемщикны, Жигановның опералары. Беләсеңме син? Мин әйтәм, юк. Моның өчен сиңа укырга кирәк. Һәм мине укырга чакырды. Үзе чакыра. Шул вакытта Венера Ганеева аның кафедрасына кергән. Мин кирдем Венера Хатовнага, ул ана распевкада утыра инде. Как бы распевать итә. Мин сезне бит телевизорда күрдем дип. Диде. Һәм мин вообще мин сезне бик яратам. Ә син татарча китаплар укыйсыңмы соң? Укыйм. Минем 2нче этажда минем кичкенә китапханам бар. Альфия Авзалова турында, инде Зихра Сахабиева турында китаплар минем бик күп, шул безнең шәхесләр турында. Акчачекләр, әлбәттә, Сәләмовлар китаплары. Минем улым, ул Муса Җәлилнең поклоннигы. Аның яраткан җыры Ватаным дигән җыр. Ул бик авыр җыр. Авыр җыр.
Алина, менә бит инде сиңа тел тәрбиясе ул кечкенә вакыттан әбиеңнән кергән, әйме? Әйткәнеңчә, син әбиең белән татарча сөйләшергә тырышкансың. Җәй көннәрендә татар авылына кайткансың. Шулай да, менә бүгенге көндәге Алина, менә шулай яхшы, матур иттереп татарча сөйләшүче Алина һәм андагы Алина, аларның аермалары зурмы? Син телне кая өйрәндең? Тулысынча. Ул минем теләгем иде. Чөнки мин Казанда беренче менә еллар монда яшәгәндә минем татар телем бик начар иде. Әбиең белән татар авылында Ул беләсең, ул барыбер икенчерәк, чөнки безнең анда мишәр теле, мишәр. Папасы, мамасы дигән сүзләребез кыстырып куйган идек. Һәм шуңа күрә ул минем эшем. Мин үзем эшләттем. Үземнең телемне байлаттым, камилләштердем. Һәм әле ул соңгы тукталыш түгел, әле алдагы да бар, эш менә хәтле. Эшләргә дә эшләргә, укырга да укырга, сөйләргә дә сөйләргә. Зур процент минем уңышларымның зур процент ул менә монда. Чөнки акыл, сабырлык һәм татар теленә мәхәббәт. Ул мен шул үземне мин үзем ясадым дип әйтүемчә. Һәм әлбәттә минем укытучыларыма зур рәхмәт. Чөнки безнең Венера Хатымна, кызы Ганеева безне өйрәтә. Болай сөйләшмә, болай сөйлә. Әлбәттә минем тагын бер татар телем укытучысым бар. Ул Айдарымның, минем тормыш иптәшемнең әнисе, минем яраткан кайнана әни Гүзәлия Ахмадул кызы. 40 ел элек ул мәктәптә эшли торган хатын, ул татар теле укытучысы. Шуңа күрә гаиләбездә татар дәүләт актерлары да бар. Мәсәлән, Айдарның сеңлесе Алсу, ул татар драма Аяз Гиләҗев исемендәге театрында уйный. Шуңа күрә безнең гаиләбездә татар теле беренче урында. Алина, бик зур рәхмәт сиңа шундый әңгәмә өчен, безне менә шулай матур иттереп үз йортыңда кабул иткәнең өчен. Аллаһ Тәгалә шушы үзебезнең милләтебезне, затлы милләтебезне югалтмаска безгә көч бирсен. Рәхмәт. Амин. Намус кушканча яшәүләре җиңел түгел. Бигрәк тә бүгенге катлаулы чорда. Әмма кайсы гына заманда яшәсәк тә кешелек сыйфатларыбызны җыймасагыз дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булышам. Исәнлектә күрешик.